татар телендә белергә тиеш дигән сүз. Сез дөрес әйтәсез, үзенең мәмләкәте, үзенең дәүләте булырга тиеш дип. Менә миңа күптән түгел Украинада булып кайтырга туры килде. Украинаның статусы, Украина теленең статусы бар. Украинаның мөстәкыйль дәүләте дә бар. Ләкин Киевта Украин теле юк диярлек дәрәҗәдә. Шуннан безне алып бардылар бер министрлыкка инде, милләтләр министрлыгында. Анда украинча сөйләшә. Гафу итәсез, мин сезнең белән хөкүмәт кешесе буларак сөйләшергә тиеш менә дәүләт телендә ди. Менә Хрущев бит заманында әйткән иде, 50-нче елларда без коммунизмга урыс теле аша киләбез дип. Шуннан соң бит инде ул тотындылар милли мәктәпләрне ябырга. Украинада да бит, Киевта да бер генә Украин мәктәбе калган булган. Безнең Казанда да бер генә калган иде ул. Менә анда хәзер нәрсә эшлиләр? Беренчедән дәүләт даирәләрендә кертәләр телне, чиновникларга әйтик. Ул да бик мөһим. Икенчедән, бәлкем шунда ук телевидение, элеганда бер телевидение, бер генә канал сөйләгән Украин телендә, ә хәзер анда 3-4 канал эшли Украин телендә. Ягъни мәгълүмати яссылык киңәерергә тиеш. Кеше бит, менә безнең мәгълүмати яссылык, безнең 90% русча бара. Газеталар, әйтик, телевидение, безнең телевидение, ничә канал рус телендә бара. Демәк, менә шушы әйберләрне булдырмыйча, хәтта дәүләтчелегең булса да, статусың булса да, әле тел яши киңәя дигән сүз түгел. Тапшырыбызның башында юқағына бу сорауны күтәрмәдек. Менә мин Аяз абый Гыйләҗевне, язучыбызны бик каты хөрмәт итәм һәм бик каты юксынам. Бик ни өчен хөрмәт итәм? Менә безнең язучыларыбыз арасында аның гаиләсе, аның балалары татарча сөйләшәләр. Татарча камил беләләр. Монда язучыларыбыз күп түгел безнең. Әтисенең китапларын аларның балалары укый алмый. Менә Искәндәр әфәнде, сезнең моңа фикерегез? Рух дигән сүз яңгырады, Гафур дөрес әйтте аны. Менә татарда рух дигән нәрсә юк, сакланмаган, кызганычка, сынган ул күпчелек кешедә. Менә рух калган кешедә генә ул гаиләдә тел тәрбияләнә. Телгә ихтирам, ниндидер теге тарихи хәтер үзаң булган гаиләдә генә татар теле яши. Димәк, кемдә дә ниндидер гаиләдә татарча сөйләшмәй икән балалар. Димәк, ул гаиләдә ул рух беткән. Мин шулай гына күрәм аны. Менә сезнең гаиләдә, сез инде урамда уйнап кайтасыз, урамда аралашасыз урыс телендә. Һәм өйгә кайткач та мин балалар бакчасында русча балалар бакчасына йөрдем, рус мәктәбендә укыдым, университетта русча укыдым. Бер кашан да без гаиләдә русча сөйләшмәдек. Һәм хәтерләмәсез. Безнең әби бар иде, безнең әти, әни татарча сөйләштеләр, бер кашан русча сөйләшмәдек. Аларның сезнең сөйләткәннәрен хәтерләмисезме? Менә татарча сөйләшегез дип. Юк, бер кашан әйткәннәр юк. Мәҗбүр итмәделәрме? Юк. Атмосфера шундый иде. Атмосфера. Мәҗбүри рәвештә көчләп кешене телгә өйрәтеп булмый. Менә хәзер бик куркыныч күренеш, татар балаларына татар телен чит тел кебек өйрәтәләр мәктәпләрдә. Чит теле кебек дәрес шундый керә, татар теле дип. Алар өйрәнәләр. Менә ул ничектер табигый булырга тиеш. Менә Искәндәр, минем абыем дөрес әйтте. Андый сорау туарга тиеш түгел гаиләдә. Өйрәтәбезме балаларны, өйрәтмибезме? Ничек инде менә мәсәлән минем әтием, әни белән утырып шундый карарга киләләр икән. Мин күз алдына китерә алмыйм. Әти икән, әнигә, әйдәле балаларыбызны татар теленә өйрәтик дип. Бу мәгънәсез сорау бу. Андый сорау туарга да тиеш түгел. Аннары бер милләт турында бик нык уйланам, күп уйланам, ул Шигәндәр милләте. Аларның дәүләте дә юк. Аларның тел статус дигән, алар күз алдына китермәләр андый сүзне, әйме? Аларның китаплары да юк. Бик бәләкәй милләт, миллионнан артык кына, бөтен дөньяга таралган. Димәк, алар бәләкәй төркем белән яшәйләр. Аларның бер алфавитлары юк. Алар төрле алфавитлар белән кулланалар. Ләкин бөтенесе телне беләләр, яхшы беләләр. Анда аларда андый мәсьәлә юк. Телне өйрәнәбезме, өйрәнмибезме? Шигән милләте. Сәбәбе нәрсәдә? Чөнки аларның кәсебе бар аларның. Ул кәсеп аларны берләштерә. Алар телне югалтсалар, алар кәсебен югалталар. Алар община, җәмгыять. Шулай, аларда строй башка. Ләкин менә алар турында уйларга кирәк. Без статус дип әйтәбез, дәүләт дип әйтәбез. Бигрәк тә без урыс дәүләтендә яшибез.
урыс дәүләтендә минемчә сәяси политика татар телен ныгыту, татар телен үстерү дигән программа юганда. Безнең телләр турында законны караганда югары советта 92-93 елларда безнең бер законыбызны караганда минем чыгышка каршы бер депутат әйтте. Сезгә нигә кирәк ул? Әнә бит чигәннәр менә нәкъ сезнең фикерне китерде. Чигәннәр мәктәпләре дә юк, алифбалары да юк беләләр. Мин анда үземнең җавабымны хәтерлим. Сүзгә сүз түгел, биргән җавабымны хәтерлим. Кызганычка каршы, бәлки без чигәннәрдән нәрсә белән аерылабыз. Аларга шул тел белгән кадәр дәрәҗә җитә. Ә без татар халкы гомергә билемгә, китапка омтыла торган халык булган. Үзенең билемгә омтылуы белән Дөнья цивилизациясен омтыла торган халык булган. Ул теге чигән кәсебе белән чикләнергә теләмәгән. Һәм шул омтылган үзенең максатына ирешү өчен ул үзенең теленнән ваз кичеп булса да башка телләрне үзе белән янәшә яшәгән телләрне өйрәнергә мәҗбүр булган. Ул ваз кичү түгел, билемгә омтылу. Димәк, телне саклауның бердән-бер юлы шул. Халкыбызда калган икән инстинкт дәрәҗәсендә, ген дәрәҗәсендә, менә бу нәсел дәрәҗәсендә калган икән билемгә омтылу, цивилизациягә омтылу. Шул омтылу юлында ул үзенең телен ишратмый икән, без телне коткарып кала алмыйбыз. Татар телен саклап калу өчен менә шушы билемгә, гыйлемгә омтыла торган халыкның юлында татар теле һәр адым ишрап торырга тиеш. Безнең югары уку йортлары бурырга тиеш. Һәм югары дәрәҗәдә сәнгать бурырга тиеш. Менә шул чакта атлаган сайын ул татар телен ишратып барса, ул чакта телнең абруе үсәчәк. Ә бездә атлаган сайын киртә, үзебезнең дәүләт Татарстанда куеп бара киртәне. Тапшыруда Николай Яковлев катнаша. Ул минем ялгышмасам татар сәнгатендә, татар театрында эшләүче бердән-бер урыс милләтеннән булган актер. Менә урыс театрларында татар милләтеннән булган актерлар бихисап. Сезгә нигә кирәк татарча белү? Менә мин уйламадым ул турыда башта. Үзенә үзе шулай чыкты. Татар авылында үстем мин. Урамда шул татар теле инде безнең, бакчада татар теле иде. Рус мәктәбендә шулай рус мәктәбен бетердем. Әмма дә ләкин менә 74-тә 10 еллыкны бетердем дә укырга керергә киттем театральныйга. Анда татар отделениесе гына иде. Миңа директор Арнольд Войш Шапир әйтә, әйдә ди, бер ел укыда инде, татарча беләсеңме? Әйтәм, беләм. Бер ел укырсың, армияга китәрсең, кайтырсың, урыс группасы булыр ди. Менә китеп бардым, шулай кирдем дә китеп бардым. Ул турыда уйламадым. Татар телем әйбәт. 3 ел хезмәт итеп кайттым диңгездә, таң килдем. Син кайсы курстан киттең дип әйтәм. Татар группасынан киттем курсыннан. Вот шунда кирди. Вот опять шунда лектем татарлар арасына. Аннары гомердә уйламадым. Әле ни шик бар, мәйтәм, эшли алмам мин татар театрында. Шундый шик бар. Аннары укый татар кыз белән таныштым, курсташ. Ул минем киләчәктә хатын булып чыкты. Уйламадым, гомумән. Менә шулай итеп эшләп киттем татар театрында. Сез бискәндә урамда татарча аралаштырдыгыз. Әйдә. Анда менә 7 урыс тора. И 7-се дә татарча сөйләшәбез. 7-се дә татарча сөйләшәбез. Өйдә? Өйдә анда нәрсә өйдә? Өйдә бер кирип чыгасың инде. Ашар өчен генә теге. Анда спасибо. Әйе. Калган ни урам. Хәзерге гаиләгездә менә хәзер өйдә. Хәзерге өйдә менә кызым бар, Аллага шөкер, кызыбыз бар. Ул менә паспортта бар теге куялар. Урысмы, татармы син дип паспорт алганда. Әйе. Миңа әйтә, мин ни татарка дип куям. Татарча белә, Аллага шөкер. Хәзер кияүгә чыкты быел менә, быел. Татар җикенә чыкты. Менә нәрсә дип әйтәсез? Сезнең фикерегез, ни өчен татарча, менә татар балалары татарча белми? Белми, нәрсәдән килә. Аны действительно кемдер әйтте, мәҗбүр өйрәтеп булмый. Ана сөте белән кирмәсә, миңа калса Ул бит ихтыяҗ милли үзаңнан тора. Менә шушы милли үзаң булмау бүгенге көндә ихтыяҗны да тудырмый. Бүген менә дәүләт яссылыгында карап була бу проблеманы, ә шушы милли үзаң яссылыгында карап була. Һәм дәүләт яссылыгына килгәндә, дәүләтнең бит бер хезмәте бар, ул шартлар тудырырга тиеш. Безнең законыбызда язылган бер күләм дәрәҗәдә рус һәм татар теле укытылырга тиеш мәктәпләрдә һәм башлангыч урта профессиональ уку йортларында дип. Безнең шулай ук язылган дәүләт стандартларына тәңгәл килерлек дәрәҗәдә укытылырга тиеш рус әдәбияты һәм татар әдәбияты дип законыбызда
Шартлар тудыруга килгәндә, менә бу эшләр барысы да эшләнгән бит. Меңнәрчә ата-аналарга җавап бирергә туры килә, менә Искәндәр Аязович әйткән сорауга. Ни өчен кирәк ул татар теле? Кирәк дигән сорау бит ул шушы милли үзаңның дәрәҗәсеннән туа. Ул туырга да тиеш түгел. Ул